Әни, нинди бийек исем, нәрсә җитә ана булуга. Әниләрнең бөтен матурлыгы, бөтен күрке әни булуда. Әни кеше үзенең баласына жан бирә, аның өчен кайгыра. Әни кеше үзенең баласына яктылыкка тәрәзә ул. Ул безгә дөньяның матурлыгын танып белергә ярдәм итә. Иң яхшы, иң ягымлы, иң кайгыртучан йөрәк. Аның йөрәгендә бер кайчан да мәхәббәт бетми, сүнми, сүрелми. Ана кешенең бийеклеген яктырткан нинди генә әсәрләр юк. Аңа багышлап ана образын яктырткан нинди генә рәсемнәр юк. Никадәрле шагыйрь ана образына шигырьләр иҗат итә. Көй чыгара, шул сүзләргә җырлар языла. Hürmetli Mündüş avlı хатын kızları, sizni barıгызны да якынлашып килүче 8 март бәйрәме белән. Сезгә чын күңелдән исәнлек, саулык, сәламәтлек телим, эшегездә уңышлар телим. Һәр вакыт үзегезнең кадерле һәм кирәкле икәнлегегезне тоеп яшәргә язсын сезгә бу дөньяда. Һәм инде сезгә чын күңелдән бик зур рәхмәт итәсе килә. Шулай хөрмәтле тамашачылар, безнең белән күрешүгә, очрашуга килгәнегез өчен сезгә чын күңелдән бик зур рәхмәт. Без сезне шул хәтле яраттык. Алла бирсә, киләчәктә тагын матур очрашулар булыр дигән өметтә калабыз. Һәм барыгызны тагын бер тапкыр бәйрәмнәр белән. Хөрмәтле Mündüş авылы кызлары, хатын кызлары, апалары, әбиләре, сезне чын күңелдән шушы матур язгы бәйрәм 8 март халыкара хатын кызлар көне белән тәбрик итәм. Һәм сезгә чын күңелдән изге теләкләр. Тормышның һәр мизгеленең рәхәтен, ләззәтен, тәмен тоеп татып яшәгез. Һәм сезнең янәшәгездә һәр вакыт сезнең өчен шатлана алырлык, сезне яратырлык кешеләр күп булсын иде. Бәйрәм белән кызлар, без сезне яратабыз. Әбри булар абзагыз, авылларыгызга кисәм танымыйча тормагыз. Әбри булар абзагыз, авылларыгызга кисәм танымыйча тормагыз. Әбри булар абзагыз. Хөрмәтле гүзәл затларыбыз, мөхтәрәм хатын кызлар. Сезне чын күңелдән Халыкара хатын кызлар көне 8 март бәйрәме язның иң матур, иң күркәм көне белән тәбрик итәсем килә. Гаиләләрегездә иминлек, янәшәгездә һәр вакыт яхшы кешеләр генә булып торсын, эшләгән эшләрегез уң булсын, зур уңышларга ирешеп, бәхетләргә, шатлыкларга, сөенечләргә төренеп гомер итәргә насыйп булсын. Иң изге теләкләр белән мин, Әбри Хәбриев. Хәерле кичләр исәнмесез, хөрмәтле якташлар, кайткан кунаклар. Мин Фәрит Низамиев, барыгызны шу матур кичтә сәламлыйм. Каян килеп чыкты бу дип экраннарда аптырап утырмагыз. Сәбәбе бар. Инде якынлашып килә бик матур бәйрәм. Инде менә килеп җитте дип әйтсәк тә була. Халыкара хатын кызлар көне 8 март бәйрәме. Мин шушы бәйрәм уңаеннан инде үз исемемнән аларга булмаса әйдәгез бөтен ил егетләр исеменнән сезне, гүзәл затларыбызны, иң кадерле, иң газиз кешеләребез, әнкәйләребезне, ак яулыклы әбиләребезне шушы матур бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм. Сезгә рәхмәт әйтәсе килә. Булганыгыз өчен сезгә рәхмәт. Ва безне, улларны, ирләрне, ир егетләрне кеше итеп, безне кадерләп, охшатып, безгә сабыр итеп яшәгәнегез өчен сезгә мең рәхмәт. Сезгә һәр төрле хәйрлекне телим. Күңелегез һәр вакыт тыныч булсын. Якыннарыгыз сезне гел шатлыклы хәбәрләр белән, бүләкләр белән сөендереп торсын. Тормышыгызда көтелмәгән бәхетләр, елмаюлар күбрәк булсын. Без сезне яратабыз. Бәйрәмегез белән. Хөрмәтле хатын кызлар, мин Дилә һәм Булат Нигъмәтуллиннар сезне чын күңелдән халыкара хатын кызлар көне белән тәбрик итәбез. яратып һәм яратылып яшәгез. Чын хатын кыз бәхете телим сезгә. Нәкъ менә минем җырдагы кебек. Бәйрәм белән сезне. Кирәк түгел алтын, көмеш кирәкми тәхетенә, насыйп ит мине Ходаем хатын кыз бәхетенә. Назлы сезгә мохтаҗ күңел ялгызлыктан чыныкмый, эштә алган дәрәҗәләр салкын төндә җылытмый.
Ана мәхәббәтен тиңләп булмый җир йөзендә бөтен байлыкка. Эшкерсез һәм иң чын сөю белән тик аналар гына ярата. Ана мәхәббәте көчле сөю. Ана мәхәббәте саф, чиста, йөрәгендә алып бирер булып тик аналар гына ярата. Кадерле хатын-кызлар, сезне чын күңелдән 8 март бәйрәме белән котлыйбыз. Кадерле әниләребез, бәйрәм белән сезне. Бәйрәм белән әнием. Бәйрәм белән әнием. Бәйрәм белән сезне, кадерле хатын-кызларыбыз. Бәйрәм белән әнием. Бәйрәм белән әнием. Исәнме әнием. Бәйрәм белән сине. Бәйрәм белән хөрмәтле әниләр. Әнием. Кадерле әниләребез, бәйрәм белән сезне. Әни диеп язып куйдым. Яңа яуган акырга таптамагыз, һич ярамый. Әни сүзен таптарга. Бер кыз бала җыр чыгарган. Багышлап әнисенә, икәү бергә җырлыйк диеп өйрәткән энесенә. Кояш, кояш, мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим мин, әнием, сиңа. Икәү бергә җырлыйк диеп, өйрәткән энесенә.
бакчасының иң яш, иң талантлы йолдызчыклары Кояшкай вокаль ансамбле. Кояшкай балалар, рәхмәт. Хәерле кич. Исәнмесез, хөрмәтле авылдашлар, килгән кунаклар, күрәм монда мендешләр генә түгел, кунаклар да бар. Бүгенге концертыбызны бәйрәм концертын башлап җибәрергә рөхсәт итегез. Мәрхәмәтле булыйк, әнкәйләргә исемле бәйрәм концерты моның белән башланып китә. Исән сау килдегезме? Рәхмәт килгәнегезгә. Ананазы, җирдә ул мәңгелек. Әни, 3 хәрефтән торган бу сүздә күпме наз, җылылык һәм күңел тойгысы. Әни, һәр кеше өчен иң кадерле, иң сөйкемле зат ул. Аның күзләре шундый мөлаем һәм ягымлы. Әйтерсең, бөтен дөньяны аклык һәм сабырлыкны җыйган диңгез. Әнкәйнең куллары иң җылы, иң кадерле куллар ул. Шул ягымлы куллар сиңа кагылуга бөтен кайгыларың югала. Балам дип аркаңнан сыйпаса, сиңа гүя канатлар үсә. Сүзләре шундый татлы, туң йөрәкләрне эретерлек җылы. Авырсаң, төннәр буе яныңнан китми, бары әнкәйләр йөрәге генә шундый түземле. Әни, дөньяда иң кадерле, иң якын кеше. Әниләр һәр вакыт балаларына яхшылык кына тели. Укыган изге дугаларында да баласына бәхет, тәүфыйк сорый. Каршы алыгыз, Мендешнең өр-яңа сәхнәсендә Сөембикә бию коллективының солистлары Илгизәр Хусаинов һәм Гөлфия Шафикова. Илгизәр һәм Гөлфия тагын бер тапкыр сәхнәгә чыгып, баш исәгез рәхмәтле булыр идек.
Менә шулай җәмәгать концертның башына гына куярга туры килде, чөнки хәзер китәләр Арчага репетиция созвездиягә. Март аенда бит инде зур гына шундый күләмле бию, җыр конкурсы бар созвездие. Шуңа күрә уңышлар телибез, Илгизәр, уңышлар телибез, Гөлфия. Хөрмәтле тамашачылар, рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, сәхнәгә сезне һәм безне котларга дип чакырасым килә безнең авыл җирлеге башлыгы Фәнил әфәнде Лотфуллинны. Каршы алыгыз. Хәерле көннәр, хәерле кичләр. Мин бу көн белән җырым, хәерле кичләр. Барлык Мендеш халкы, Мендеш кунаклары, районыбыз кунаклары. Иң беренче чиратта әниләребезне, әбиләребезне, сеңелләребезне, апайларыбызны иң беренче чиратта язның беренче бәйрәме, Халыкара хатын-кызлар 8 март бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәсем килә. Сезнең барыгызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек, семья бәхете, шундый мотор, шундый гүзәл булып калыгыз. Сез булганда безнең тормышыбыз гүзәл, сез булганда безнең тормышыбыз мотор. Шулай ук икенче чиратта районыбыз җитәкчелегеннән шулай ук әйтеп китәсем килә рәхмәт сүзләрен. Безнең инде махсус хәрби операциягә гуманитар ярдәм җыю буенча шулай ук Мендеш авылы бик актив катнаша. Андагы җегетләр шулай ук шунда илткән кешеләргә олы рәхмәтләрен җибәрәләр. Алла бирсә, шушы махсус хәрби операциябыз бетеп, җегетләребез барысы да исән-сау кайтып, барыбыз да шуларны каршы алырга язсын. Илләребез тыныч, күкләребез аяз булсын. Бәйрәм белән сезне. Рәхмәт, рәхмәт Фәнил әфәнде узган бәйрәмнәр белән сезне дә. Концертыбызны дәвам итәбез, хөрмәтле тамашачылар. Беренче яңалыкка күчик дип әйтсәм, дөрес булыр. Бу минем күптәнге хыялым иде. Дөресен генә әйткәндә, менә хәзер сәхнәгә чыгачак мөхтәрәм кешеләрнең һәрберсе турында аерым-аерым узак сөйләп булыр иде. Һәрберсен яратам, һәрберсен шын күңелдән хөрмәт итәм. Көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Бер яшьлектә, бер картлыкта проектының җырчылары Яшь йөрәкләр ансамбле. Yeah.
Рәхмәт сезгә. Йөрдек инде репетицияларга йөрделәр, көн саен диярлек. Молодцы. Үзләренең вакытларын әрәм итеп дип әйтсәм, әйбәт булмас. Менә шундый талантлы иҗади кешеләр булгач, рәхәт инде ул эшләүе дә. Дәвам итәбез алга таба. Хәзер сәхнәгә чыга яшь йолдызыбыз Алмаз Гайнетдинов. Рәхим ит, Алмаз. Алмаз Гайнетдинов, рәхмәт, уңышлар, Алмаз. Зур соғытқа иртүк камар баса. Ятып тормый намаз укыгач. Шуңа күңәндер инде күңелкәе, башкаларны сыйлап тук булгач. Эй, ярата инде газиз әнием, тәнтемнары белән сыйларга. Кабартманы күч-күч иеп куя, белми кеше ниләр уйларга. Туй буламы, берәр бәйрәм микән? Ой, иртәләр эзләп сәбәбен. Эзләмәгез, ул үзе дә белми кунакчылыгының серләрен. Тукта әле дип бер пешереп куйым, кунак килер, керер күршеләр, я бер елча кереп сыйланыр да, сыйларымны мактап бер сидәр. Зур савытка иртүк камар баса, балалары читтә торса да, дип пешергәч ашаучылар була, бушап тормый бер дә бусага. Әниемә кунак шатлык кына, йөгерә-йөгерә сыйлый барсын. Туя микән инде йоклары? Әйткәне юк, бер дә анысын. Кеше кергән йортның нуры була, кунак сыйлап бетми бәрәкәт. Туганыем балкып торган өчен әниемә укыйм 1000 рәхмәт. Рәхмәт, Камилә Гарипова, бик зур рәхмәт. Менә мондай лирик шигенешләр дә кертергә булдым концертка. Чөнки бүгенге заманда яшьләребез лирика дигән сүзне гомумән аңламый калалар бугай. Концертыбызны дәвам итик. Әниләр безнең өчен бу дөньяда бер генә. Елмайганда йөзләрендә бар өйдә нур бөркелә. Иң кадерле кешебез син, сөекле әниебез. Син булганга без дә бәхетле, тыныч һәм рәхәт яшибез. Хәзер сәхнәгә чыгачак кыздан башка бер концертта узмый дип әйтергә мин. Безнең авылда гына түгел, гомумән районыбызда Казаннарга хәтле йөри әлеге кызыбыз. Ул оста, профессиональ биюче. Күбәләк кебек издереп биеп җибәрсә, барлык халык дер килеп аңа кул чаба. Кем турында сүз бара? Ничек уйлыйсыз? Әлбәттә, Нурзәдә. Рәхим ит, Нурзәдә.
калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Красавица, душа девица, полюби же ты меня. Ай, люли, люли, ай, люли, люли, полюби же ты меня. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. А мой милый, мой хороший, на меня глядит. Я девчоночка весела. Пусть со мной танцует тело и большие города. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Нүктәгә Зиннәтуллина. Рәхмәт Гүрсәдә. Уңышлар сиңа. Baba beri butiralar indi. O xalq. Siz meni ko'rasizmi? Evet. Men de sizni ko'ram bo'g'ay. Opay olay demaydi. Xotin gil aytayindi menga. Nega sen oraqa ichasan dey. Men aytam, men oraqa ismayman. Telinkaga solamda, ipiga olib oshim men aytam. Bir kuni xotin aytdi. Xotin bilan xotin, malay, men o'tiramiz. Bir zaman ko'kili saatdan ko'kka shig'ib aytaman. Mujik, saat nishadi? Men aytam, sagating o'zingda bit. 8 men aytam. Shu ko'kada yashirgan Samiyullan bor edi. Shunga ko'ra shig'ib aytgan. Shundan bir kuni boram ishga massa kombinatda indim. Butun kishi it o'rlaymanda ishda. Menga nasa bo'lgan, menga yaramishdi. Men endi otlab borgancha
Бөтен итне урлап бетергәннәр. Миңа бер сыер җилеме генә калган. Мин моны алдым да, моны шушында тыгып куйдым. Әллә ничек тора инде шунда. Шуннан соң өйгә кайтырга кирәк бит инде. Утырдым автобуска. Әз генә кызмаша булгач, йокларга китергән инде. Утырдым, йокладым. Шуннан бер заман кондуктор апай әйтә миңа: Товарищ, неприлично видно, ди. Магазин открыт, ди. Иелеп карасам, сыер җилеме монда хәлдә төшкән. Магазиннан имшәгә чыгып тора икән. Мин икедә уйлап тормадым. Кичкенә генә пычагым бар иде. Алдым да кисеп алдым моны. Алдым да форточкадан тотып аттым. Шуннан әйтәм тегене: Маржушка, не волновайся. У меня, там еще 3 штуки есть, мин әйтәм. Запасы белән дүртәвәле. Вот шо. Каралы. Мин нәрсәгә чыктым әле монда? Бирок шәй әйтә алмасмы икән? Точно. Буфет кайсы якта икәнен белмисездер? Буяктамы? Буякта. Всё. Аты сөйләштереп торасыз монда. Всё, рахмәт. Әлфис рәхимет. Хәзинде ике аягыны бөкләр ишәгенә. Әлфис рәхимет. Әлфис. Менә ишетмәде инде хәзер. Рәхимет. Җәмәгать бер-ике сүз генә әйтим әле. Әлфис, рәхмәт. Шуннан да менә әйтәләр бит, кешенең талантын күреп, аны үстерергә кирәк дип. Соңгы 2 концертка чыккан идем менә монда Эми клубка. Күрдем Әлфисне, нәкъ менә юмор хисенә бай егет икәнен. Үстерергә кирәк, менә шундый яшьләрне үстерергә кирәк, талантларны. Рәхмәт, Әлфис. Алга таба да бергә эшләрбез дип өметләнеп калам. Дәвам итәбез алга таба. Дуслар, тагын бер яңалыгыбыз. Бу сәхнәгә чакырасым килә. Тагын бер мөхтәрәм кешене. Шуннан да минем өчен ул яңа яктан ачылды дисәм, ялгыш булмас. Бер ай дәвамында дисәм дә, әле бер генә ай эшлим бит. Бер ай дәвамында дисәң дә, көн сайын кайчан чыгабыз? Кайчан репетиция була? Дип янып, киеп йөрүче кешене чакырам шушы сәхнәгә. Ул Наил абый. Наил абый, әйдәгез әле гармун телләрен кураймыгына салып карыйк әле.
бүйек исем. Нәрсә җитә ана булуга? Шуңа күрә зур горурлык белән без сөйлибез ана турында. Ана ул йөрәкнең иң мөкатдәс хисе. Күңелнең ул иң турында. Ул салкында сине җылытучы, юатучың авыр көнеңдә. Бүгенге концертыбызның дуслар үзенчәлеге шунда, бу сәхнәдә әле бер тапкыр да чыгыш ясамаган кешеләр чыгыш ясаячак. Үзләренең осталыкларын күрсәтәчәкләр. Бу теге ниндидер бер имтихан шикелле узачак. Ярар, сырны ачыйм, чираттагы яңалыгыбыз дип әйтсәм дә була. Хәзер сәхнәгә кем чыгар дип сорасагыз, көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Мендеш клубының яңа сәхнәсендә Илнар Хөсәенов. Sağınam özeydi, ara yakın bulsa günde, baytır idim yegeri. Aman appak şeşkededir, bizning avul bakşası. Enkeyde sof kunel bilen, bizge menge baksaşı. Aman appak şeşkededir, enkeyde sof kunel bilen, bizge menge baksaşı. Yılmayıp bir qarasa, dünya yemde kumele. Yollarımdan yollarıma, şeşkegiller sibele. Aman appak şeşkededir, bizning avul bakşası. Enkeyde saf kunel bilen, bizge menge baksaşı. Şaklarda inelik, enkeylerge barasın. Enkeyden de kadirlirek, jirde kimni tabarsın. Yüzlerindeki yoktuluk, hatırlakta ay nuru. Enkey jirde in zur kişi, ol minin bir çatlığım. Yüzlerindeki yokluk, hatırlakta ay nuru. Enkecirdeyin zur kişi, bu minin bir çatlığım. Aman appak şeşkededir, bizning avul bakşası. Enkeyde saf kunel bilen, bizge menge baksaşı. Aman appak şeşkededir, bizning avul bakşası. Enkeyde saf kunel bilen, bizge menge baksaşı. Enkeyde saf kunel bilen, bizge menge baksaşı. Bizge menge baksaşı, bizge menge baksaşı. Rahmat, bayram bilan sizni. Rahmat, Ilnor Husaynov. Әлі тағын шәһәрне шығашып. Мәхәббәт һичбер киртәләрне белми торган,
күкрәк сөте белән хаят биргән ананы олылыйк. Бөтен матурлык анада. Анадан башка шагыйрь дә, анадан башка батыр да, анадан башка баянчы да булмый. Дан баянчыларга, дан аналарга. Сезнең каршыгызда гармунчылар ансамбле, яңа гына оешкан гармунчылар ансамблен каршы алыгыз. Рәхим итегез. Наил абый, Фәнәвил абый һәм Камил абый. Гармунчылар ансамбле, рәхмәт. Башыям сезнең алдыгызда, ихтирамым шулай ук бик зур. Рәхмәт. Яңалыкларыбыз дәвам итә, хөрмәтле дуслар, кунаклар. Мин монда эшли башлаган көннең икенче көнендә яшьләр белән, авыл яшьләре белән таныштым һәм минем башыма шундый бер идея килде. Яшьләр гомумән алар бит инде безнең киләчәк, аларны һәр яклап ачырга кирәк, алар белән һәр вакыт аралашып торырга кирәк. Уйладым да бер ансамбль оештырырга булдым. Ретро-җыр сайладым да бу егетләрне, кызларны көн сайын репетициягә чакырып йөри башладым. Сәхнәдә Мендеш яшьләр вокаль ансамбле җырларыгынан итәрә. Тыңлап карагыз әле. Һәм аларны да шулай ук көчле алкышларга күмәргә онытмагыз. Рәхим итегез, егетләрем. Ахвагы турам яшь
кызлар, сайрат гармоныңны бийесеннәр яшь кызлар. Безнең кызлар нурлы йөзле, әйтерсеңле йолдызлар. Безнең кызлар нурлы йөзле, әйтерсеңле йолдызлар. Күңел ачабыз, ничек шома басабыз. Күңел ачабыз, ничек шома басабыз. Қатырақбас биргенне күрсіннәр. Әйдә, қатырақбас биргенне күрсіннәр. Басқан жерден ут шығара біздің яшьләр дейсіннәр. Басқан жерден ут шығара біздің яшьләр дейсіннәр. Күңел ашабыз, ничек шома басабыз. Күңел ашабыз, ничек шома басабыз. Temekiniz yok mu? Temekiniz yok mu? Yuliye temindi. Tatmin min. Etik. Enniğin de tasladı. Min de tasladım. Ebiğin de tatmidi. Ey, teyelin de alalminem. Eti ölenin eytem. Nik, қазіргі заманда нормальный кісі yok indi o. Аның бит біздің ауылы да сондай. Куко деген ауыл. Солай бір күні осалға отырдық, үшеу. Әти, әни мен. Әти біләні нормальный ас бұлдылар өзлеріне. Меңа бұтқа салдылар. Ей олақ, мемеде мен бұтқаны. Әйтігіз әлі, біләлігіз бұтқа ялата ма? Yok, yok сол. Әне әйте, ұлым бұтқа сады. Бұтқа сасан зол болып өсәсің дей. Ник, мен бұлайдан аман енді. Зидияслік баласын ник. Субханалла ішінде бисмиллахын айтса дейді. Әти әйте, әгәл ұлым еме, бұтқа сасаң дей. Бұтқа сасаң дей. Бір зилің өсәді. Әне бұл сөздерін есетті де, сalt әтінің басына зұл қасық білән. Әне мейтем, неге суғасыңа тиге дейм, еш шағында бұтқа самағанысың дей. Ей, өзлері біләләлді енді, яла. Әйтен бір сейд алал менем дейіп. Не кіләсіз? Мұнда да бұтқа садым деген кісі болмады. Неге мақтап құлсақмайсыз сіз? Мен биыл білімші класқа кілдім. Міне, оқылға келгенде мектепке матул етіп лимон жасап қойғанна. Тіге шетелден келген қала кісілер. Соңа көлә бітін жерімнен суаға. Бітіні бізге де сирек көтеліп келерге қостылар. Тіге пылалақ малайы ванны көтеліп келді. Кейсін оның атысы пылалақ бейт. Әменекі запскылат қына ұлда салмай. Әйтмеске қосқаны әйттім ела. Bütün балалар да суаққан жерге сиреклерін қойып отырдылар. Әмен басқа киіп отырдым.
Ник укытысы апада көленмей бастақылы да. Укытысы айта меңа, сен мағайын президент боласың дей. Гел икіліге гына оқисың дей. Бабай артист болуға қуса. Бабай дегеннен. Бұйыл бабайны үйленділдік бит әлі. Зиден сігін атап қыл. Ник бабай әбейлерін ап қайтатыла. Тігілері тігілі өлетіла. Бұсы сыңғысы болыл инді deyip, яшірекні 86 яшлықны ап қайтты. Сыңғысы deyip әмітленіп, кіші сәсі туйлал ясап, тамада зылсы тула-тула. Әбеге пысны көлмәклер кидеттік. Нұт пысны көлмәк кидеттік, сеймес сөйсін кәсін салмады бәлі бәлі. Әллән жио. Суқылағыла. Аңа гол кедіп қысқылала дейме. Ағыл ұтылақ ол дүттесін сағылдатып туй бойы. Қасыда отырған Мәхмүд бабайға көзін қысып. Білден бір көзін қысып. Оның бір көзі пияла екен. Шол Мәхмүд бабайға көзін қысқан сайын зор ете басып бір яғын. Сатты сәдәк ите. Туй бойына оңғына мәсәбәм екен, алақыда сайқап кейді көзін. Тоз әлін еді сонда. Bir vaqt aqıl iletmekse bula bu mena. Klub aldına sesek baksası yasalga dip, qala basıp kubitip bu satıp koyganlar mı? Normalni köse abileri taskı bile tası. Minike bu qapsık bile zikasına salıp qayta. Olandı minaminin bası kutelip qaytqanda kogas dinle səlib etirgə tiyis hələdi. Ник meytem abi avul tuflağın zingil bulsun deydi. Ey көңілді әбей о, гел бірге елейбіз. Асқа да бірге балабыз, туйға да. Туйға балған сайын, олым силаттасын дейінді. Туйдырды тамам. Асқа барғаш менде қызық еттім. Кіші өлмей талмай бетінде. Әбей силаттасын ме айтам. Ей алар әйді, güzel біләләрді. Etimiz artist bulasıkiler değil. Kigan şiir de okup gittiğimde mi biz şiirler yazam. Kadir. Basın özün yazdım. Babayı da bulursak ay vakitte. Wow. Kulenem be. Ник нормальный. Сигел. Безнең әти бүлек кими. Әти кия калатун. Сез мине яраттыгызмы? Мин сезне яраттым. Рахмат. Киген бабай белән язганда сөйләп китим инде. Силимме? Ağ edildi ağıp gitti. Biz sizegen kiletler. Zünlü hatun tavuk bulmayı dünya tuğla. Gittim rahmet kısa tüyler. İldar Muhammadiyev. Rahmet İldar. İldar'da mene bu yolu bu konsertten akna şuşunday obrazda kurası kelgan edi. Rahmet İldar. Әлі біздің İldar bilen planlar zurdan, şu günlerde gene spektakl koyu turunda сөйләшү алып барабыз. İldar bilen яңалыкларыбызны күзәтеп барыгыз. Алга таба әле яңалыклар күп булачак. Менә шушы безнең клуб тормышында дип әйтәм. Каршы алыгыз сезнең каршыгызда сезнең һәм безнең шәхсән минем яраткан җырчым Рамис Гайнетдинов.
bulmasang mende bulmas idem. Oңлим барысы. Сен битмең ағымыр бөлек еттің, ғымырдан да қимат не барсы. Шушы яшымда да сиңани, мен қаманда бала шул енді. Көпме тұрышсам да сиңа бұлған, борышларым қалар шул енді. Шушы яшымда да сиңани, мен қаманда бала шул енді. Көпме тұрышсам да сиңа бұлған, борышларым қалар шул енді. Bulmasam da bulmaz idi, Əsinəni şunday sikimdə. Gitmegine rəhmət, uqısam da rəhmətlərin yitmiş şikərlər. Şuşı yaşımda da sinəni, min xalında bala şurində. Kutlu duruşsam da sinəmlər, borçlarım bala şurində. Bulmaz idi, Xuday şulay yazgar görəsin. Sinəli də yaşlar dövüdən yer, Üzlərginə diyə görəsin. Şuşı yaşında da sinəli, Min xanında bala şulində. Kutlu duruşsam da sinələr, borçlarım qolar şulində. Şuşı yaşında da sinəli, min xanında bala şulində. Kutlu duruşsam da sinələr, borçlarım qolar şulində. Kutlu duruşsam da sinələr, borçlarım qolar şulində. Borçlarım qolar şulində. Авылыбызда талантлы яшьләребез шактый. Сәхнәдә үзенчәлекле чыгышы белән каршы алыгыз Алия Низамиева. Да мы так не похожи, даже по цвету кожи. Становись в руки, руки выше, пусть нас здесь каждый услышит. Все равно, что мы не похожи, одна музыка у нас под кожей. Двигайся в такт, вот так, нон-стоп, тут каждому найдется место. Повторяй себе, ты не такой, как все, и пусть никто не поймет, но нас будет точно слышно здесь. Да ты не похожи, я не похожи, мы не похожи на остальных, ничто не тревожит, сегодня так можно, просто немного становиться другим. Все равно, что мы не похожи, одна музыка у нас под кожей. Все равно, что мы не похожи, одна музыка у нас под кожей.
всех такие разные танцы. Ты нам одинаково, это все нравится. Двигайся вместе с нами, не стесняйся, давай полетай. Поднимай руки вверх, пока диджей нажимает плей. Да, это все, что нам нужно теперь. Просто поверь, да, мы сегодня немного не те. Настало время перемен. Волнами звука украсим букет, и тебе тут никто не скажет нет. Все равно, что мы не похожи. Одна музыка у нас под кожей. Все равно, что мы не похожи. Одна музыка у нас под кожей. Я повелитель только на негатива фотоснимки. Мои волосы словно пружинки, но зато я взрываю танцпол на любой вечеринке. Любят блондинки, любят брюнетки. У меня родятся шоколадные детки. Мы с вами одного дерева ветки. В космосе на разноцветной планетке. Алия Низамиева. Рахмет, Алия, рахмет. Әнкәй, синең куллар мине сөя-сөя. Бишекләргә салган куллар ул. Соңгы телемнәрен миңа биреп, үзе коры калган куллар ул. Сәхнәдә сез яраткан авылыбызның сандугашы, моңлы җырчыбыз Тәслим апа Мифтахова.
беләсез, Камил Зинатуллин һәм Наил абый Набиуллин. Кіріп кетейм әле. Мұнда қуалар мені сахнадан. İskender, Elfis hem Vildan tanıgansızdır indi, değil mi? Aydınız. Tağın şıqalar, eli şaqırası bileyim. İskender, Elfis hem Vildan. Vildan hatta benim 15 yıl elek büyük girgen kostyumasıydı. Rahmet yigitler, rahmet. Hürmetli tamaşaçılar, bugün aytilasi tilaklar, bugün yangragan jırlar, bugün yangragan biyular, lirik şiginişler barысы da şın көңілден, barысы da sizning için yürekning eng türünden çıqqanalar. Bari tük yürekten aytilgan sözler gina yürekке barıp yürüşe anısını indi. Siz de bilesiz, biz de bilesiz. Qabul etip olığız, rahatlanıp tınglağız, yol itigiz, konsertimizni devam eteler. Anili, Qızlı, Alsu ham Nurzile Rahmatullinalar. Thank you.
Рәхмәт сезгә. Менә бит Нурзилә. Нурзиләнең әле яңарак кына зур улы сәхнәләргә чыгуы, шулай ук таланты бар, ачырга кирәк. Ачырбыз бергәләшеп. Яхшымы Нурзилә? Хәзер сәхнәгә чыгачак кеше, гомумән һәр яклап талантлы кеше. Үзе издереп гармунда уйный ул. Матур итеп җырлый ул. Гаиләдә яхшы ир, яхшы шәпски дәвәти ул. Гомумән сыкланырлык кеше, сыкланырлык гаилә ул. Үзе дә, гаиләсе дә. Каршы алыгыз Фәнәвил Лотфуллин. Бәйрәм белән сезгә хөрмәтле хатын-кызларыбыз. Тыңласыңмы яшы хисләреңне, җырларыңа кушып җырласам. Каршы килмәсеңме йөрәгемне, мәхәббәтем белән җырласам. Минем белән тормыш сукмагыннан, риза булырсыңмы үтәргә. Аерылганда вәгъдә бирсеңме, кабат кайтуымны китәргә. Aşkın ulu yürek etekinde, urtakta mutsuzluğu battanı. Yaşlılığımda jırga salgan çakta, kuşlu jırgasını attanım. Oy kaşakta sarma boylarından, yollarıma beni kaldırgan. Kırgın şu taşla kırık yok, şigasını karşı alırgan. Oy kaşakta sarma boylarından, yollarında beni kalırgan. Kırgın şu taşla kırık yok, şigasını karşı alırgan. Kırgın şu taşla kırık yok, şigasını karşı alırgan. Рәхмәт сезгә. Фәнәвил абыйга да ихтирамым бик зур. Менә бер ай дәвамында, ышанасызмы юкмы, көн сайын ничәдә менә бүген? Ничәдә репетиция? Дип мәдәскәдән менә бит. Ярый да Зиннатуллин белән Набиуллин монда күршедә генә. Киләләр дә утыралар 7нче артыга. Мәйтәм, клуб әле ачылмый дим. Юк, киләләр. Менә шундый кешеләр булганда, тагын бер тапкыр кабатлыйм. Шундый кешеләр булганда эшләү рәхәт, эшнең тәмен, ямен беләсең.
булыр биргәндә. Үзе киткән урак урырга елаганмын, ләкин чыдаганмын. Икмәк белән була торырга, кара икмәк бәләкәйдән таныш. Беләм аның кыйммәт икәнен. Бер телеме өчен кешеләрнең таңга кадәр чират көткәнен. Икмәк хәле зур мәсьәлә булган, 100 граммлап аны бүлгәннәр. Кыш теледәй шул граммлар өчен сугышканнар, хәтта үлгәннәр. Шул чакларны онытабыз бугай. Әйтерсең лә күктән төшкәнбез. Беребез дә күктән төшмәгәнбез. Кара икмәк ашап үскәнбез. Ул вакытлар мәңге кире кайтмас. Без ашыйбыз, хәзер калачын. Тик калачның тәмен белер өчен без онытмыйк аның карасын. Biz unutmayık җәйге чирлеләрдә җиң сызганып кемнәр икәнен. Biz unutmayık бәрәкәтле җирнең, кара икмәген.
yallıklar piştede, bitle bişkede. Sizin bilen kuruşular görmesin de düşkede. Fransız yallıklar piştede, bitle bişkede. Sizin bilen kuruşular görmesin de düşkede. Sizin bilen kuruşular görmesin de düşkede. Sizin bilen kuruşular görmesin de düşkede. Rahmet bek zo'r aytasiz hali. Mana shunday kuchli olqishlarga bosh egib Ilsina. Aytasiz ham bir topqir. Azali Gilmutdinova. Yordamga keldi Ilsina bilan oilangga bek zo'r rahmat. Mana Azaliga nindi jir so'ylayim deb boshlatgan vaqtda boshima shu jir keldi. Shundan da bu dirsini aytayim, bu mening o'zimning yaratgan jirim. Ham taqdim etdim Azaliga haligi jirni. U endi ikkinchi kunning so'zlarini o'rganib, aytasiz Gulshot opay repetitsiyalar yasib da jirlarga tutunib hali deydi-da. Baktın ise Gülfira apayның da yaratқан jiri болып шықты ол. Gülfira apay шул ikkinchi kunni o'xshaltiratıp почти деп айтайым әлі. Көз яшары bilan yaratқан жирим бит ул менің. Рахмат Gulshot dedi. Рахмат o'zingizga Gülfira apay. Рахмат Azali. Azali Gilmutdinova. Hozir sahnaga chiqishaq qizimiz shulay o'ta da bek talantli edi. Bunda umuman talantsiz yoshlar, talantsiz ulu yoshdagilar, yosh ko'ngillar yok. Ул Zinnatullinlar dinastiyasining davomchisi. Talantli qizimiz. Siz bek yaxshi bilasiz. Men de ko'rib oldim ana. Әлі shu kunlardagina siz o'ngaydan aytib ketayim. Qozonda San'at һәм madaniyat akademiyasida yaratgan jirimiz Venera Xatovna Ganeyeva uzdurgan Sandug'ash Соловей Respublika ko'lam bәйгесендә birinchi o'rin laureat ismin olib qaytgan qizimizni qarshi oling'iz. Komil qizi bit ul. Lala Zinnatullina.
кабат уяттың әлі. Яшақтағы кимыңларны кабат уяттың әлі. Yüreklерni жиркендерсен Талияның көмір шыңы. Yüreklерni жиркендерсен Талияның көмір шыңы. Бар яшьләрнең күңеленә керсен халкыбыз моңы. Бар яшьләрнең күңеленә керсен халкыбыз моңы. Бабайлар моңынан башка туган җир ятим бит ул. Бабайлар моңынан башка туган җир ятим бит ул. Кисез моңсыз үткән көннәр яшәмәгән көн бит ул. Кисез моңсыз үткән көннәр яшәмәгән көн бит ул. Рәхмәт Ләлә, уңышлар. Алга таба да сиңа. Бүген менә сиңа кайтып килдек. Эштән соң дип, ашыгып, йөгереп, и шатландың, и сөендең әни. Яшь кызларда йөрдең йөгереп. Кайнар килеш тәмле була диеп, сөтле шәйләреңне ясадың. Суынмасын, тагы истәрмен дип, шәйнегеңне уттан алмадың. Әле майын, әле балын куйдың, җимеш юдың, алма турадың. Ипиләре бигрәк ак шул диеп, бар булганы белән сыйладың. Шул арада пси баласына онытмадың сөтен бирергә. Кеше килгәч шулай яратавы, аяк арасында йөрергә. Йомшак кына башкаеннан сыйпап, ачуландың пси баласын. Әни, әнием, уфтанмый зарланмый, балаларын каршы аласың. Бакчаңдагы булган байлыгыңны и сөйлисең, мактап туймыйсың. Һәр куакны, җиләк җимешеңне, чәчкәләрне хуплап зурлыйсың. Шибиләргә нәрсә пешергәнсең, тавыкларын күкәй салганмы, усал әттәш күрше кызын куып йөреп, кытын алганмы? Алмаларың бик күп булган быел. Бәрми, суqмый җыеп алгансың. Без ашамый калыр диеп, төнлә йоклардан калгансың. Әни, сирәк кайтабыз шул. Мәңге килгән кебек дөньяга. Бүген тагы өлгермәдек, шишмә буйларын урарга. Караңгысы тиз төшә дидек. Без соң кайттык, әни, димәдек. Сыйландык тадыгабызны кылып, кире кайтыр юлга юнәлдек. Сөйләшми күп мисерләр калды. Әйтмәгән сер калды күңелдә. Сөйләшергә әнием өлгермәдек. Бик ашыктык, әни, бүгендә. Кайтып җиттек эшем кешеләре. Телевизор карап утырам. Күзләремнән әрнү яше тама. Бик сагындым, әни, юксынам. Актарылып, йылкып ала йөрәк. Ачуланма, әни, рәнҗемә. Таң атырга инде күп калмады. Сөйләшербез, әни, яме, иртәгә. Илдар Мөхәммәдиев, җәмәгать,
Тормышымда 3-нче тапкыр костюм шалбар киям ди. Гомеремдә ди. Берсе бу выпускнойда, берсе туйда бу, берсе бүгенге сәхнәдә ди. Рәхмәт Илдар. Каршы алыгыз. Кабаттан сәхнәдә татар кызы бию белән Нурзәдә. Bir sazonlu yigit olup benden sahne turuna Jırlı diyorlar bir kurkap kuruna Birsinden birsi madırlı eşlep belek yiyesek Üzerinde oynatasın ersin kimde süyesin Yıllarında mыңнарында bulbullar sayratasın Sür tөгілі инді қазір кімнесің yoratasın Алиға барам әлі деп ғөмір бойы жырлайсың Міне шол сөзлерің білен тынышлықты урлайсың Bir vatılıkta bir yeşillikte deyip bile jırlıyğalı Jırlamay tüzü bulamay көңілінің şundayməli Sularda balıqı yüzədir yaltırı tənkeləri Көрер көзіге мәхәбәтлі нәқ біздің көріплері Көрер көзіге мәхәбәтлі нәқ біздің көріплері Мәхәббәт сөюләр утта суларга сала Күңелләр үч картай бер күңелгә битү сигез Яшьлектәге мәхәббәтләр бәхет белән бер тигез Сәхнәләргә чыгып басаң йөрәкне җиркетәсең Ышкын салып күңелләргә бездә дә селкетәсең Синең майда йөзләреңә саклана яшь егетләр Йөзә күбрәк булсын иде менә синең кебек гөлләр Бер ватылыкта бер яшьлектә диеп белән җырлыйгары Җырламый түзе буламы күңелнең шундыйлары Суларда балык yüzәдер ялтырый тәңкәләре Күрер күзгә мәхәббәтле нәқ безнең кебекләре Күрер күзгә мәхәббәтле нәқ безнең кебекләре Bir vatılıkta bir yeşillikte deyip bile jırlıyğalı Jırlamay tüzü bulamı күңелнең şundayməli Sularda balık yüzədir yaltırый tәңкәләре Күрер күзгә мәхәббәтле нәқ безнең кебекләре Күрер күзгә мәхәббәтле нәқ безнең кебекләре Нурзәдә Зиннатуллина, рәхмәт Нурзәдә. Мәрхәмәтле булыйк әнкәйләргә исемле бәйрәм концертының визит җыры. Сәхнәдә Рәмис Гайнетдинов. Üstlergen gaziz anabız Bilmegenler ona kadirlerin Yetimlerden sırap korağın Merhametli bu iğen keylerge Ukkelesek barsın kişirik Bizde bala üstüresin Var
koyarsın işte düşürür. Kirek mi bizden olar işin? Жылы сөзлер bulsa şul gider. Kapay işi koyşa açılsa da balam koydu deyip ılıp gider. Merhametli uygun keylerge Kadrim bilgisen çağında Ujmaklarga yürüyül diler Erkeylerini yastırlar Tuğan nigiz elkeydi ağları Oytır suqmaqlarını sıtmi Kızını saqlay elkeydi ağları Altınlardan heykel koyarlar Erkeklerinin kılvanların zırlap Altınlardan heykel koyarlar Altınlardan heykel koyarlar Ramiz Aynetzinov Karşınızda baş yiyemiz. Sahnede İlnar Hüseyinov. Şakta bir de uylanmagan Şiitke gitkeş hazır sağındım Sağnularım basılmaz mı deyip Jır bağışlın sila kavalım Her pişmağım hamanı göz aldım da Uylarımda gülsünün düşüm Dünya meşakatın şitke kuyum El silah kaydıp gileşim Sağındıra izge şişmelerim Kılınlarım yılak dallarım Dilimdesin uyumdasin aman Sin haktağına jırlarım Her pişmanım aman göz aldım da Uylarımda gülsünüm düşüm Dünya meşakatın şitke kuyum El sila koydup gileşim Her pişmağım hamanı göz aldım da Uylarımda gülsünüm düşüm Dünya meşakatın şitke kuyum El sila koydup gileşim
üzügergensin şikeli Günelde gülme ölüp düşe Benim için şulay kaderli Her kuşmağım amanı güzeldim da Uylarımda gülsünün düşün Dünya meşakkatin çikke koyup Eli silah koydup bileşin Her düşmanım amanı güzeldim da Uylarımda gülsünün düşün Dünya meşakkatin çikke koyup Eli silah koydup bileşin Billahi sayalım. Mendesem jara bilen. Rahmat dinlar. Rahmat bek zo'r. Hurmatli tomoshachilar. Endi bugungi uchrashuvimizni shi'riy yo'llar bilan tamomlasa kelar. O'sib yetgash, endi kishi bo'lg'ash, anilarni tashlab ketmagiz. Tashlab ketib qortliq kunlarida siz ularni yetim etmagiz. Anilarning butun muhabbati, marhamati bolada. Onalarga degan jon jilisi odashib yurmasin dalada. Bizning uchun ko'rgan qayg'ulardan anilarimiz yashin to'kmasin. Anilarning to'kkan yoshlari qorg'ish bo'lib sizga tushmasin. Tag'in bir qat ulug' bayramimiz 8 mart bayrami bilan qutlaymiz. Rahmat qatnashuvchilarga, rahmat kelgan qo'noqlarga olg'a tabada uchrashib turib, barig'izni eson sog' bo'lsin, sog' salomat bo'lib, birga bo'lib, birdan bo'lib. Shular bilan biz siz bilan sog'lashamiz. Qatnashgan barcha artistlar o'rnida bosh